Шулай ук өч көн дәвамында Камал театрында да драматург, дебютант Артур Шәйдуллинның Сагынырсызмы пьесасы буенча куелган спектакльнең премьерасы булды. Заманча гыйбрәтле хикәя дип аталган әлеге спектакльне карагач, тамашачы кемне сагынырга тиеш? Драматургның әлеге соравына җавапны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да белеп кайтты. Мәгълүм булганча, театр көнендә Зәкәрия Нариман псевдонимлы Артур Шәйдулла Сагынырсызмы пьесасы өчен Гран-при алган иде. Игълан ителүгә бер ел да үтмәде, өч көн аншлаг белән Камал театрында премьера узды. Бу әсәрдә кечкенә генә модель дип әйтер идем, безнең җәмгыятьнең, кешелекнең моделе. Без менә кайгыда да, шатлыкта да ни өчендер шул шундый ситуацияләрдә гына без берләшәбез, бер-беребезне аңлый башлыйбыз, бер-беребезнең гаепләрен таный башлыйбыз, бер-беребезгә әйтелмәгән сүзләрен әйтә башлыйбыз. Шуңа күрә аның исеме дә, минемчә, бик туры килә. Сагынырсызмы? Сагынырсызмы? Сорау. Чөнки, минемчә, театр күбрәк сорау кузгатырга тиеш күңелдә. Бәлки җавап та түгел, ә менә нәкъ сорау тудырса тамашачыда, менә шул чакта без үзебезнең максатка ирештек дип уйлыйм. Сагынырсызмы спектаклен театрга барып карарга кирәк. Бары тик тамаша залында сихри бер үзгә халәттә генә асылына төшенәсең, ул сиңа тәэсир итә, күңел дөньяңны пыран-заран китереп ташлый. Моннан качып котылып булмый. Мондагы бөтен булган юллар да шушы автовокзалга әйләнеп кайта. Бу спектакльдән соң мине фантастик драматург диярләр, дип искәрткән бер әңгәмәсендә Артур Шәйдуллин. Әмма спектакльне караган тамашачыларның социаль челтәрләрендәге бәяләмәләрендә дә, тәнкыйтьчеләр дә гыйбрәтле хикәяне чынбарлык итеп кабул итә. Айсылу Хафизова, мәсәлән, Хәрәкәткә караганда сүзнең өстенлек итүенә игътибар иткән. Ләкин режиссер Фәрит Бикчәнтәевның осталыгы кайбер җыртык-портыкларны ямаган дип яза. Спектакльнең күңелне үтәли тишүе бәхәссез, ди. Бу аеруча Мәңгелеккә китү билетын өләшкәндә спектакльнең төп герое Фуат Идрисовичның күзләреннән ихтыярсыз яшь аккан эпизодта сизелә. Пьеса ул чынлап та ул Олыларга да, яшьләргә дә, бигрәк тә яшьләргә кызык булыр, чөнки тормышның мәгънәсе нәрсәдә дигән сорауга күбрәк, минем уйлавымча, яшь кешеләр уйлана. Сәхнәдә туксанынчы еллар шаукымын хәтерләткән иске вокзал. Вакыйга һәм ыгы-зыгы шушы вокзал эчендә кайный. Берара Агата Кристиның утрауда калып бакыйлыкка күчәргә хөкем ителгән геройлары белән охшашлык та сизелеп ала. Ләкин менталитет башка. Монда лимонлы, бөтнекле чәй бар, әни кадерен белмәгән депутат, кеше үтергән, әмма гаебен танырга теләмәгән җинаятьче, динен саткан Григорий, исән чакта мәхәббәтен аңлатып өлгермәгән Наил һәм дә башка гөнаһлы җаннар. Бу пьесаны укыгач та күп каршылыклар тулырды минем күңелдә әлеге әсәр. Ләкин менә инде эшләү дәверендә без янәдән драматург белән киңәшләшеп барыбыз да, кайбер сәхнәләрне яңадан язып, детальләрне үзгәртеп, тамашачыга тулы әсәрне тәкъдим итәбез. Депутат белән Әминә мөнәсәбәте бераз әкияттәгечә килеп чыкты. Ләкин әкияткә ышанып үскән буын тамашачы анысын да кабул итте. Ә депутат ролендә Фәнис Җиһанша. Артур Шәйдуллин пьесага распределение, ягъни рольләрне бүлеп чыкканнан соң, язып җибәрде. Мин нәкъ сине күздә тотып язган идем, туры килүен кара әле, тагы кемнәр уйный кемнәрне, диде. Мин аңа кемнәрнең кайсы рольләрен уйнавын әйтүгә, ул Миләүшә Шәйхетдинованың да туры килүен әйтте. Аның уенча, без 60 процент менә авторның шушы уйлаган фикерләренә тәңгәл килеп сайланганбыз булып чыкты. Театр һәр елның җиденче ноябрендә Марсель Сәлимҗанов истәлегенә тамашачыга премьера тәкъдим итә. Сагынырсызмы спектакле, димәк, Марсель абый рухына да бер дога. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.